Мәкір Құдайы, сиңа ант итәм, мин үлгәнче тугры булачакмын. Үлгәнче? Мондый сүзләрдә сак булырга кирәк. Син бер кайчанда Худай булмассың. Юк. Бу юлы инде терелмәс. Юк, Локи. Чынлапмы? Синең акчаң юкмы? Мәддигә бирелгәч рухидан ераклашасың. Кибетчегә шулай итәчәксеңме? Бәлки ул сиңа метафизик сэндвич ясар? Көт әле, көт. Минем 200 бар. $1 Рупий. Бу күпме? $1,5. Син нәрсә аласың? Мин балык белән сэндвич телим. Таныс килә. Ул килә. Кем? Үч алучылар. Шиксезлек сугышы.